Татарстан Республикасы Милли музейінің жәйгі сәхнәсендә композитор Илмир Низамовның шираттағы ижад кешәсе болып узды. Илмир Низамов композитор күп санлы камера инструменталь симфония һәм хор әсәрләре, романслар һәм җырлар, театр һәм кино музыкасы авторы. Әлеге матур тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та карап кайтты. Тулырак киләсе видеоязмада. Илмир Низамов Татарстан Республикасы Милли музее белән бик тыгыз элемтәдә тора. Үз иҗатын яратучылар белән әлеге бинада һәр даим очрашулар оештыра. Музей ише күп кырлы булырга тиеш. Бүгенге тамаша шуның ачык бер мисалы. Казаныбызның нәкъ үзәгендә иң матур бакча. Безнең зур теләгебез монда һәр вакыт зауыклы тамашачы булсын, яхшы музыка яңгырасын. Композитор өчен иң кирәклесе язылган әсәргә башкаручысын табу. Соңгы вакытларда алар Эльмира Кәлимуллина белән тыгыз элемтәдә иҗат итәләр. Минем өчен ул, беләсезме, шундый шәхес, ул кешене бик әйбәт сизә. Ул синең вокаль мөмкинлеген дә белә. Шуңа күрә мине җырчы буларак ул әлбәттә ниндидер икенче баскычка мендерә. Минем җырчы буларак ул бик зур бәхет. Үзеңә җанга туры килгән композиторны табу ул бик зур бәхет. Эльмир Низамов Россия Федерациясе президенты премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның иң заманча композиторларының берсе. Безнең шундый идея туды. Бу концертта шул ике минем якын җырчымны бергә кушып, тоташтырып, менә шундый дуэт форматында да алар һәрберсе дә үз җырларын җырлыйлар һәм дуэтта җырлыйлар. Менә шундый идея туды һәм менә шул концертны шул матур җирдә уздырырга миңа насыйп булды. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.